Думбра, давай безгә думбра. Hey, hey, hey. Aldım kılığa dumbra, gittim urrama buyuna. Aldım kılığa dumbra, gittim urrama buyuna. Şuşağılının bir güzel kireminem uyuma. Şuşağılının bir güzel. Kızlar, bir-birine koyun. Şaptıramız. Biz şaptıramız. Рәхмәт, Бигзат. Кызлар, телефоннарыгызны калдырыгыз сразу. Ә ярыймы кызлар алга утырып торсыннар? Каплыйлармы? Только не вперед сюда. Куда-нибудь. Сколько их там? 4, да, девочки? 4. 4. Или пускай пока Здесь так, да, пускай. Башта сезне калдырыгыз. Аннан соң кереп утырыгыз. Камераны капламагыз. Хәерле көн. Без Риваят төрки татар этно төркеменең 10 еллык юбилеена багышланган матбугат конференциясенә җыелыштык. Һәм менә безнең кунакларыбыз Габитов Руслан Фоат улы, Риваят төрки татар этно төркеменең җитәкчесе, Ямалов Илмир Илдус улы, Риваят этно төркеменең солисты, халыкара фестивальләр һәм конкурслар лауреаты, алып баручы Натфуллин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, һәм Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе. Һәм без матбугат конференциясен Риваят төркеме белән таныштырудан башлыйк. Руслан Фатович, сезгә сүз. Әйдәгез, без таныштырып китик Риваят этно төркеме белән. Монда чыгыгыз, монда алайса. Әйдәгез, сез дә үтегез монда. Tine Рустам Фатович, беренче булып сезгә сүз бирәбез. Сез этно-төркем белән таныштырып китсәгез иде, кайчан оештырылды бу, кемнең инициативасы белән? Шул хакта сүз сезгә. Микрофонга басыгыз, пожалуйста. Әйе. Хәерле көн. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Ниһаять, менә Риваять төркеменә дә 10 яшь тулды. Риваять төркеме 2011 елда оешты. Оешкан вакытта ул фольклор төркеме дип атала иде. Ә инде вакыт уза торгач, без инде бүгенге чорда формалашкан фольклор белән генә түгел, ә инде борынгы фольклор белән дә кызыксына башладык. Шуңа күрә без этно-төркем дип үзебезнең атамабызны үзгәрттек. Бүгенге көндә без заман фольклор белән дә кызыксынабыз, тамашачыларга җиткерәбез. Инде һәм борынгы фольклорны да эшкәртеп, заманча музыкага төреп, без тамашачыларга кире кайтарабыз шушы зәвыклы музыканы. Инде әйтергә кирәк, 10 ел эчендә хәйран гына эш эшләнде. Гомумән әйтергә кирәк, Риваять төркеме берничә юнәлештә эш алып бара. Бу иң төп, иң кирәкле эш дип саныйм, бу пропаганда эш. Пропаганда эш халык иҗатын, фольклорны үстерү һәм дә борынгы уен коралларын булдыру, аны пропагандалау юнәлеше буенча эш алып барыла. Шулай ук әйтергә кирәк, төрле борынгы традицияләр, төрле борынгы онытылган традицияләрне кайтару турында сүз бара. Әйтергә кирәк, кайтару дигән сүз ул бик нык зур сүз, шуңа күрә инде без шушы юнәлештә эш алып барабыз. Үзебез генә түгел, әлбәттә, без эшлибез төрле галимнәр белән, төрле менә шушы юнәлештә эш белгән кешеләр белән эшлибез. Бүгенге көндә коллективта 13 артист эшли. Артистлар турында төгәлрәк Илмир сөйләп китер. Бөтенесе профессиональ музыкантлар, белгечле артистлар. Элекке вакытларда без иҗат кичләре, концертлар оештыра идек һәм инде безнең дөнья күрде, таныштырып китәсем килә альбом. Менә юнәлешләрен таныштырып китәсем килә. Менә безнең альбом чыккан иде. Риваятлар, авыллар тарихы, имеш-мимешләр һәм мифологик хикәятләр. Бу юнәлешне мин үзем алып барамын. Тәртип радиосында риваят тапшыру чыга. Шушы тапшыруда мин халык авыз иҗатын сөйлимен радио тыңлаучыларга. Киләчәктә, Алла бирсә, безнең планда бар, менә шундый альбомның тагын берничәсе чыгу мөмкин, булырга мөмкин. Аннан соң ТНВ каналында Манзара тапшыру кысаларында Моң сандыгы сәхифәсе чыга. Моң сандыгы сәхифәсе кысаларында мин татар, төрки музыка уен кораллары белән таныштырып барам даими рәвештә. Һәр пәнҗешәмбе иртән мин ниндидер уен коралы турында сөйлимен. Сөйләү генә түгел, ә шушы уен коралында төрле музыкантлар уйнап күрсәтәләр. Бу бик кызыклы сәхифә дип киләм, уйлыйм, һәм киләчәктә дә, Алла бирсә, аның киләчәге булыр. Тагын менә әйтергә кирәк, менә безнең солисткабызның, композиторыбызның Луиза Габитованың җыентыгы чыкты. Монда шулай Риваятның төрле музыкаль әсәрләре урын алды. Бу истәлекле альбом дип әйтергә кирәк. Аннан соң әле менә безнең күптән түгел генә 10 еллык юбилейга багышланган альбом чыкты. Бу инде риваятны риваят итә торган альбом. Ни өчен? Чөнки бу җыентыкта безнең борынгы музыканы, борынгы әдәбиятны заманлаштырып эшләнелде. Ниндидер шундый романтик рәвештә әйтергә кирәк, романтик формада. Озакламый интернет ресурста да чыгачак бу аудио җыентык. Мин уйлыйм, Алла бирсә, бу альбомның да киләчәге булыр. Киләсе ел Болгарда мөселман динен кабул итүгә 1100 елга багышланган чара узачак. Мин уйлыйм, бу альбомдагы әсәрләр дә анда катнашыр дип, Алла бирсә, киләчәктә. Так, шулай ук безнең флешкада бөтен альбомнар тупланган, флешкада бар. Һәм әйтәсем килә, безнең артистлар, музыкантлар шулай ук музыканы пропагандалау буенча эш алып барыла. Мин аерым әйтеп китәсем килә Ләйсән турында, Ләйсән Гәрәева. Менә ул әле күп чагыш бу елны гына чыкты, аның залда утыра. Ләйсән, әйдә үзеңне күрсәт. Ләйсән менә әйе. Безнең курайчы кызыбыз. Курай татарской народной мелодии с аппликатурой. Әйтергә кирәк, гомумән, курай турында дидактик материал балалар өчен бик нык аз. Менә Ләйсән шушы пробелны тулыландырырга ярдәм итә. Бу китап бик актуаль булачак музыка мәктәпләренә. Курайны өйрәнә башлый, баштан, иң баштан бик нык файдалы булачак. Алла бирсә, Ләйсәнгә шундый зур теләк, мондый җыентыклар беренче булмасын, киләчәктә мондый җыентыклар Алла бирсә чыгыр һәм без шушыны пропагандалаячакбыз. Инде әйтергә кирәк, Ләйсәннең үзенә мөрәҗәгать итәргә була, мондый альбом җыентыкларын алырга. Гомумән, Татарстанда, гомумән, кайда татарлар яши, аларга бик актуаль кирәк булыр дип ышанып калам. Кыскача гына безнең эш турында, әлбәттә инде, бәлки ниндидер сораулар булыр, сорауларга рәхәтләнеп җавап бирәчәкмен, җавап бирәчәкбез Эльмир Илдусович белән. Без, безнең коллектив бик нык мобиль. Безнең коллективта 13 кеше, әйткәнемчә, без төрле форматта эшлибез. Беренче формат безнең өчен бик кадерле, иҗат күп булган формат, ул тере башкару. Фонограмма катнаштырмыйча, тере башкару. Мондый форматны бик нык кабул итәләр төрле чит илләрдә. Анда фонограмма дигән нәрсә юк. Шуңа күрә инде монда безнең төрле борынгы уен коралларын күрсәтү бик уңайлы. Икенче формат бу без инде зур шоу программалар ясыйбыз. Биюләр белән, җырлар белән, төрле фольклор элементларын кулланып эшлибез. Аннан соң инде әйткәнемчә, өченче юнәлештә без алып барабыз. Радио, телевидение, газет, журналларда без төрле статьялар һәм пропаганда эшен алып барабыз. Так, тагын нәрсә әйтәсе калды. Безнең киләчәктә дә планнар бик күптән. Безнең менә әле икенче ел гына эшләп килә, тере составны булдырдык. Без ул тере составта профессиональ музыкантлар, без бишәү. Без ни өчен махсус шулай киендек? Илмир менә чын инде фольклор авылча киенде. Ә менә мин үзем киендек. Без инде борынгы төрки татар мирасыбызны чагылдыра торган шундый кыяфәттә киендек. Һәм без бу елны клип эшләп бетердек. Ул клипны мин сезгә тәкъдим итәсем килә. Бер-ике сүз клип турында. Клипны атадык без Маңкорт дип. Ни өчен Маңкорт? Чөнки менә элекке маңкорт дигән понятие була бит инде. Ул элекке маңкорт белән бүгенге маңкорт дигән төшенчәне без бәйләдек. Аларның әллә ни аермасы юк. Элекке маңкортта үзенең кем икәнен, исемен белми, үзенең тарихын, милләтен белми. Бүгенге көндә дә маңкорт ул шундый мәгънәдә. Ул кеше үзенең динен, телен, тарихын белми торган, шәҗәрәсен белми торган кеше. Менә без инде кыскарттык, ул урта бер өлешен генә алдык. Ул маңкорт уянды, кайдыр табигатьтә уянды. Аның башына ширин башлыгы кигергәннәр. Кемнәр белә, аңлыйлар алар ширин башлыгын нигә кигерелә. Һәм дә инде бу маңкорт әкренләп ушына килә. Ул үзен искә төшерә, кем икәнен аңлый башлый. Бу инде безнең милләтебезгә кайтарып калырга була дип уйлыйм. Әйдәгез, карап китик. Менә ул маңкорт, кулларында, аякларында аның богау, ул богаулардан әкренләп арына, музыка ярдәмендә. Комментарий биреп бар. Ул музыка ишетә, ул музыкага бара, ул мәгарәгә килеп керде. Мәгарәдә әнә кыямәт күрәсез, борынгы музыкантлар рәсемнәре. Ул рәсемнәрдән моң, музыка агыла. Ул шул музыканы ишетеп, ул үзенең нормаль кыяфәтенә килә. Һәм дә инде шушы музыкантлар 1000 еллык гасырны бәйләп бүгенге көнгә барып җитәләр һәм инде киләчәктә нинди этәргеч бирәләр һәм ышану уяталар. Бу шуңа туктатырга кирәк, бик озын, аны теләгән кеше интернеттан карап була ала үзенә. Рәхмәт сезгә. Һәм тагын бер юнәлешне әйтеп китәсем килә. Безнең риваять төркеме зур эш башкара, безнең борынгы милли төрки уен коралларын барлау, торгызу һәм инде яңадан халыкка кайтару эше юнәлеше буенча. Сез күрдегез монда кайбер уен коралларын. Чыннан да уен кораллары бик күп. Бу уен кораллары махсус борынгы сызымнар буенча эшләнелде. Безгә ярдәм итәләр. Мәсәлән, Кытай остаханәсендә ясалды кыл кубызлар, мәсәлән. Думбраларны ясыйлар, мәсәлән, мондагы осталар. Кайбер чакта мин уйлыймын, татар булмаган осталар да, татар булмаган шәхесләр дә татар милләтенә бик күп ниндидер үстерү файда бирәләр. Шуның берсе Сергей Вертелецкий, ул Лугансктан, Украинадан күченеп килгән Татарстанга. Ул инде оста музыка уен коралларының остасы. Ул менә шушы безгә думбра, тамбур ише, кыл-кубыз ише уен коралларын ясарга ярдәм итә. Әлбәттә инде бик озаклап сөйләргә була, ләкин сүзне бирә кирәк безнең хезмәттәшләргә, коллегаларга. Илмар Дусович, менә сөйләп китсәгез инде иҗади коллектив хакында. Микрофон кабызагыз. Юк, басыла, кушылган. Булды тәртип. Хәерле көннәр барыгызга да. Мин инде кирдән бу клипны, дөресен әйткәндә, монтажланган вариантын үзем дә беренче тапкыр гына күрәм. Чөнки мин ансамбльдә этник юнәлешкә ул кадәр кереп киткән кеше дип әйтә алмыйм. Мин ансамбльнең күбрәк фольклор юнәлешендә эшләү бүлегенә җавап бирәм дисәң, катырак булыр. Ләкин бу чынбарлыкта шулай, чөнки мин үзем күңелем белән фольклорга бирелгән кеше. Ансамбльнең 10 еллыгы дигәннән, монда әйтергә кирәк, ансамбльнең яшь микән ул, юк микән? Миңа калса, ансамбль өчен, тулы бер коллектив өчен 10 ел ул бик күп. Һәм мин шушы ансамбльнең башлангыч чорына килеп эләккән егетләрнең берсе бу составта. Бүгенге көндә сәхнәдә безнең инде 6-7 генә кеше эшләсә дә, 13 кеше төгәл чутлаганда, кемнәр тулы составта әле эшлиләр. Монда әзрәк әйтеп үтәргә кирәк, ансамбль безнең яшь коллектив чутлануына карамастан да, иң беренче сорыйлар бит инде ансамбльнең финанс ягын. Шул костюмнарга барып җиткәнче, хезмәт хакы дигән сүз кузгатыла бит инде. Минем, мәсәлән, үземне борчыган әйбер булса, борчыган ук әйбер булмаса да, ләкин акчасыз гаиләне ашатып булмый. Безнең коллектив шулкадәр универсальный, чөнки коллективның һәрбер әһеле кайдадыр төп кәсептә кайдадыр эшлиләр. Теге трудовой дигәннән кемдер мәктәптә, Ләйсән, мәсәлән, ул укытучы, Гөлфия безнең балалар бакчасында музыка бүлегендә, кызлар җыр юнәлешендә эшлиләр. Һәм алар бөтен Руслан безнең шушы ансамбльнең йөрәге ул. Руслан безгә өеп-өеп таулар кадәр акча түли дип әйтә алмыйм. Ләкин менә шушы Руслан янына җыелып, иҗади процесс безне бәйли. Менә шушы иҗатка, халыкка хезмәт итү дигән әйбер безне тотып та тора. Мәсәлән, мин Русланда эшләмәсәм, бүтән коллективта шулай ук хезмәт куйган булыр идем. Вариантлар булмады түгел, чакырдылар, башка коллективта эшләп киттем. Ләкин Руслан үзенә җыйды һәм менә шу 10 еллык эчендә минем әйтәсе килгән сүзем, без бит инде музыка уен коралларын гына кайтару түгел. Руслан нишләптер әйтеп бетермәде, 4нче безнең юнәлештә бар. Ул да булса бүгенге көндә концертлар ясау гына түгел бит инде, үзегез беләсез, бәйрәм, мәҗлес дигән әйбер шулык бар. Бу, мәсәлән, безнең өчен төп кәсепләрнең дә берсе, моны әйтмичә мөмкин түгел. Һәм шушы бәйрәмнәрдә без үзебезнең йөзне таптык, без анда халык музыка уен коралларын торгызып, йолаларыбызны күрсәтәбез. Анда кыз урлау, яучы, шәп була туегыз һәм башкалар. Яшерен батырын түгел, без Руслан белән икебез дә тумыш эшләү башлангычын Сорнай ансамблендә алып киткән идек. Һәм менә шунысы сөенечле, Данис әфәнде, әйтергә рөхсәт микән алай берне? Әй, ул вакытта яшерен батырын түгел, үзебезнең Сорнай. Бусы Данис Вәнисовичның әйткән хыялы бәлки тормышка ашырылгандыр. Үзенең туен шушы йолалар белән эшләдек без. Бу Ничәнче еллар булганын әйтмәсәк тә буладыр инде. 12 ел, шушы елны Сорнай ансамбле белән без ул вакытта торгызган идек. Менә шундый ук юнәлештә Риваять ансамбле белән без бәйрәмнәрдә кеше уйлаган форматларны, стереотипларны сындырып, менә инструментлар белән ничек матур үткәрергә була. Менә без бит инде ияләнгән, ахыр чиктә татар бәйрәмнәрендә иң нинди уен коралы күрергә була? Гармун, баян, бетте. Ә монда думбра өстәлә, курай, җәяне күрсәтәсең, башка уен коралларын тартып чыгарабыз. Ул борын сыбызгылары, тартма сыбызгы, кайвакыт гөслә, ятаган, монысы инде теләктән һәм финанс мөмкинлекләрдән тора, әлбәттә. Ләкин без тамашачыга нинди ысул бар җиткерергә, шулай ук дисклар дисезме, китап дисезме, шушы ысуллар белән үзебезнең композицияләрне кайтарып, торгызып, аларны никадәрдер дәрәҗәдә эшкәртеп, кайбер җирдә яшерен батырын түгел, ниндидер автор элементларын да кулланабыз. Безгә композиторлар, көчле композиторлар булыша. Фольклорчылар белән һәрвакыт тыгыз элемтәдә. Шул ук Ринат Гыйләҗевлар, Макаровлар. Өстәп шуларны әйтәсем килгән иде. Бу күңелемнән ярсып чыккан әйбер. Ә инде коллективка килгәндә, чыннан да һәрберсе дә музыкантлар. Менә ниндидер машинаны алсак, машинаның аерым бер элементларын күзаллап булмаган кебек, ансамбльдә бүген һәрберсенең үз урыны бар. Мин әйтә алмыйм, мин кемнедер алыштырам дип, мине кемдер алыштыра дип. Без һәрберебез кирәкле, һәрберебез урынлы. Әйтеп үтәргә кирәк, шунысын дагын без Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә бик йөрибез һәм бу юнәлешләргә безне җибәрә, әлбәттә, беренче чиратта Мәдәният министрлыгы белән Конгресска. Аларга бик зур рәхмәтләрне җиткерәсе килә, чөнки алар күрәләр безнең хезмәтне, аларга бәлки безнең эшләгән җирләрдә рәхмәт сүзләре әйткәч, алар да инде безне мөһим, менә бу коллективны чыгарырга була икән дип. Шулай ук республика күләмендә үткән, Россия күләмендә үткән коммерция проектларында да катнашабыз. Бу инде ниндидер безнең чыгымнарны каплый торган әйберләр. Иң мөһиме ансамбльнең менә максаты, ни өчен бүгенге көндә без ансамбльгә ябышып шулай эшлибез? Иң беренче чиратта ул иҗат процессы эшли безгә. Иҗат процессы бу очракта мин шәхсән үземнән әйтә алам, коллективка шулай ук килешер дип уйлыйм. Миңа иҗат процессы үзем чыгарган, үзем иҗат иткән әйбер генә түгел, ә халкыбызның нинди булган мирасын, мин белемем буенча фольклор юнәлешен бетергән кеше һәм фольклор фестиваль аспирантурада шул юнәлешне якладым инде. Миңа менә бу фестивальләрдә күреп, ниндидер бер кызыклы элементларны эләктереп, без аны сәхнәгә чыгарга тырышабыз максималь дәрәҗәдә. Һәм менә бу Ләйсәннең китабы турында аерым бер әйтсәң буладыр инде. Әлбәттә. Бу теге ике бәйләнми торган әйберне ни өчен мин бәйләргә булдым? Ләйсән үзе бик көчле курайчы, өстәвенә бик көчле укытучы. Әйтеп үтәргә кирәк, әлеге җыентыкны Ләйсән үзенә материал кирәк булганга күрә туплап чыгара һәм инде яшерен батырын түгел, Ләйсән аны үз акчасына чыгарды. Бездән дә акча сорамады. Иганәчеләр дә тап җыймады. Менә шушы эшләрне күреп, бүгенге көндә Мәдәният министрлыгы, Конгресс безгә булыша. Рәхмәт, алга таба да шулай булышсагыз иде. Рәхмәт. Рәхмәт. Данис Фәнисович, менә шушы риваятның татарның милли мәдәни мирасын саклаудагы әһәмиятен әйтеп китсәгез иде, билгеле. Әлбәттә, халкыбызның милли мәдәни мирасын саклауда гына түгел, ә гомумән үстерүдә бик мөһим, бик зур роль уйныйлар. Менә без еш кына татар халык авыз иҗаты дибез. Татар халык авыз иҗаты, әлбәттә, ул безнең рухи мәдәни мирасыбыз. Анда безнең туган телебез дә, әдәбият тә, мәдәният тә, тарих та, сәнгать тә, гореф-гадәтләребез дә, йолаларыбыз да. Ләкин менә әлеге халык авыз иҗатын бүгенге көндә мин урта буын һәм олы буынга гына әйтмим. Әлбәттә, алар аны кабул итә, шуның нигезендә алар үскәннәр. Яшь буынга җиткерү мәсьәләсе бар. Менә шуның белән әлеге татар халык авыз иҗатын, мирасыбызны халкыбызга, бигрәк тә яшь буын вәкилләренә заманча сәнгати, югары сәнгати югарылыкта җиткерү өчен мин менә аерым рәхмәтләрне җиткерер идем. Менә бүген 10 еллык, чынлыкта да менә Руслан да, Эльмир да әйтеп уздылар, без Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан, менә Мәдәният министрлыгы шулай ук биредә кулдан килгәнчә без һәрвакыт ярдәм итеп киләбез. Һәм бу татар дөньясы бит ул Татарстан белән генә чикләнми. Татарстаннан читтә булган халкыбыз тупланып яшәгән төбәкләрдә әлеге рухи мирасыбызны заманча югары сәнгатьтә тәкъдим итә алырлык коллективлар арасында мин аерым риваятне әйтер идем. Әлбәттә, 10 ел бүгенге көндә мин әлеге этно-төркем турында сүз бара. Бу бит теге гадәти солистлар белән яисә җыр һәм бию белән генә алга сөрелгән коллектив түгел. Аның үзенең сулышы белән яши ул. Алар чыннан да безнең мирасыбызны башкача яктан тоемлап, аңлап эш итәләр. Менә хәтта биредә дә Руслан бик дөрес әйтте. Менә Руслан әгәр дә безнең борынгы төрки һәм гомумән татарның киеме белән әгәр дә менә шул яссылыкта үзен тәкъдим иткән булса, фольклор киемендә һәм югары шулай ук сәнгатьтә мескен дәрәҗәдә түгел, ә югары сәнгати югарылык турында сүз бара. Илмирыбыз милли кием дигән вакытта шулай үзләрен тәкъдим иттеләр. Һәм 10 ел дәвамында бүгенге көндә менә халкыбыз яшәгән төбәкләргә алар безнең сорау нигезендә татар оешмалары тарафыннан менә безгә мөрәҗәгатьләр килә. Әлбәттә, җыр һәм бию ансамблен җибәреп торабыз, күрсәтеп торалар. Аларга менә халкыбызның әлеге мәдәни мирасын күрү, карау һәм үзләренең җирлекләрдә әлеге иҗат коллективын янәдән ул башкалар төбәкләрдәге башкалалар турында гына әйтми, башкала эре шәһәрләр турында гына. Без һәрбер җирлеккә барып җиткерәсебез килә. Һәм иң мөһиме менә шушы урта олын буын белән бер рәттән яшьләрнең әлеге менә шушы шаукымга тулы бер хәрәкәткә кереп керүләре. Алар чыннан да кызыксына, чөнки мин тагын бер кат кабатлыйм, мирас дигән вакытта, халык авыз иҗаты дигән вакытта анда тел дә, мәдәният тә, тарих та, гореф-гадәт тә, йолалар да. Һәм сез игътибар иткәнсездер, менә бу клипка мин аерым игътибар итер идем. Чынлыкта да бүгенге глобализация шартларында телебезгә һәм мәдәниятебезгә, тарихыбызга бәйле яшьләрне әлеге мәгълүматны җиткерү ысулларының төрле юлы бар. Китап уку һәм интернет челтәре белән бер рәттән, ә мин сезгә әйтер идем, безнең төбәкләрдә яшәгән менә Риваят төркеме Руслан җитәкчесе аның әйтеп узырлар, шыгрым тулы заллар белән аларны кабул итәләр. Һәм үзләре безгә махсус мөрәҗәгать итәләр. Риваят этно төркемен җибәрегез әле. Мин сорау бирәм, ни өчен нәкъ Риваятны сорыйсыз сез? Әлбәттә, без менә Сорнайны да һәрвакыт җибәреп торабыз, башка ансамбльләрне дә. Алар миңа яңадан ассызыклап әйтәләр. Менә оештыручылар бигрәк тә безгә яшь буынга заманча сәнгати югарылыкта мирасыбызны җиткерүнең иң кулай бүгенге көндә менә шушы мисалы ул Риваят. Без әлеге 10 еллыкны зурдан кубып, дәүләт бүләкләре белән Русланның үзенә җитәкчеләргә дә, ансамбльләргә дә, әлбәттә, Сәйдәш мәдәният үзәгендә ул әзерләнде, бүгенге көндә ул оештырылды, ул менә бүген кичке якта узарга тиеш иде, ләкин кызганычка каршы пандемия шартларында һәм кергән регламент нигезендә без аны кичектерергә булдык. Бу Руслан Габитовның һәм аның коллективының үзенең теләкләре. Алла бирсә, без бу пресс-конференция белән генә калып шушы 10 еллыкны уздыру булмаячак. Без югары югаллыкта менә чыннан да менә мәдәният министрлыгы биредә оештыру эшләре белән дә зурдан зур ярдәм иттеләр. Без моны бөтен татар җәмәгатьчелеген, татар интеллигенциясен, белгечләрне җыеп, аерым әле 10 еллыкны уздырып, анда үзебезнең дә дәүләт бүләкләрен тапшырабыз. Монда бер өлеше генә тапшырылыр. Мин аерым менә рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә һәм әлеге эшегез дәвамлы булсын һәм менә чынлыкта да Илмир ул турыда әйтте. Минем бу үз мисалымда әйтә алам мин. Ни өчен мин әле гадәти гадәткә әверелгән туйларның форматыннан чыгып, башка форматтагы туй уздырырга булам. Чөнки бүгенге көндә безнең гармун баян белән бер рәттән музыка уен кораллары дигән вакытта. Һәм менә мин сезгә менә риваятны бүгенге көндә ул реклама түгел. Мин сезгә бүгенге көндә туйның чынлыкта да мәҗлесләрнең гомумән менә дигән уздыру форматын барлык сезгә килгән кунакларыгыз тамашачы дәрәҗәсендә утырып, менә сәнгатебезнең югары сәнгатьнең нәрсә икәнлеген аңлап китер өчен сез рәхәтләнеп риваятны да, Сорнайны да һәм башка менә әлеге этно төркемнәр дигән вакытта риваят турында аерым әйтәсем килә, чакыра аласыз. Чөнки алар, мәсәлән, кыз елату, кода-кодагыйның бер-берсенә түбәтәй кидертүләре, гомумән барлык менә шушы гореф-гадәтләрне, йолаларны заманча рәвештә җиткереп тулы бер сценарий төзиләр. Һәм инде әлбәттә шау-гөр килеп, ул сизелмичә дә кала. Һәм безнең еш кына хәзер ул Аллаһка шөкер кереп бара хәләл туйлар мәсьәләсе. Менә еш кына хәләл туй дип әйтәләр дә курка калалар. Ничек инде халык хәләл туйда бит инде ул тыныч кына утырачак, шау-гөр килеп безгә бит инде туй кирәк, мәҗлес кирәк. Менә ул очракта мин сезгә әйтәм, хәтта бернинди харам эчемсезләр булган очракта да хәләл туй вакытында да, форматында да риваят этно төркеме үзенең эшен менә дигән рәвештә җиткерә, чөнки бөтен шушы тамашачы дәрәҗәсенә килә. Менә кунакларны шушы процесста катнаштыра һәм аны үзебез дә үзебезнең борынгы төрки һәм гомумән татарның мөхитенә, дөньясына кереп китә тамашачы. Менә мин әлеге аларга җиңел түгел, мин сезгә шуны әйтер идем. Бүгенге көндә чынлыкта да менә рәхмәт Ләйсәнгә дә Курай турында татар музыка уен кораллары дигән вакытта сәнгать һәм гомумән уен коралларын күтәрү, мирасын күтәрү дигән мәсьәләдә бүгенге көндә әлбәттә мәдәният министрлыгы да бу зур үзенең бу эшендә хәзер шактый гына менә хәзер программага да керттек. Бөтен татар конгрессының татар халкының этник үзенчәлеген саклау дәүләт программасына да милли уен кораллары белән тәэмин итү мәсьәләсе, ул программалар бүгенге көндә эшли. Безнең бит әле белгечләр мәсьәләсе дә. Менә әлеге риваят этнотөркемендә профессиональ югары белемле барлык менә монда хәтта солистлары да, биючеләр дә, җырлаучылар да, музыка уен коралларында менә 13 кеше дип әйттеләр. Һәрберсен карап тикшереп чыгыгыз, алар бөтенесе дә югары сәнгати белем алган кешеләр һәм моны профессиональ дәрәҗәдә алып баралар бу эшчәнлектә. Шуның белән монда үзешчәннәр, һәвәскәрләр дәрәҗәсендә генә түгел. Без еш кына менә төбәкләргә җибәргән вакытта чынлыкта да шул мәсьәләне дә күз уңында тотып бәян итеп ул әлеге риваятны җибәрәбез. Әлбәттә, пандемия шартларында безнең чит илләргә бу соңгы елларны җибәреп булмады, ләкин Руслан әфәнде бик дөрес әйтте. Чит илдә фонограмма дигән төшенчәне гомумән кабул итмиләр. Әгәр дә без анда теге яисә бу иҗат коллективын җибәрәбез икән, аны иң беренче чиратта һәм этнотөркем дигән вакытта анда фонограммасыз уен кораллары нигезендә генә тере тавыш белән һәм гомумән сәнгатьне тәкъдим итү. Менә ул яктан да риваят төркемен мин аерым ассызыклар идем. Һәм игътибар итегез, менә хөрмәтле журналистлар, без һәрдаим барыбер аларны яктыртырга тиешбез. Монда бит барысы да яшь йөзләр. Менә риваят этнотөркеме без гадәттә олы буын, урта буын вәкилләре тарафыннан татар халык авыз иҗатының нәрсә икәнлеген аңлаган кешеләр өчен һәм менә яшьләрне җәлеп итү буенча. Монда барысы да яшь йөзләр, монда яшьлек бөркеп тора. Һәм әлеге ансамбль чынлыкта да бүген татарның югары сәнгатен, мирасын, этнотөркем исемен дәлили. Мин сезгә менә чын күңелдән яңадан рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Сезнең 10 еллык юбилеегыз белән чын күңелдән, чыннан да зурда тул. Бу алар бүгенге көндә Руслан әфәнде җитәк сүзе генә белән инде әлбәттә ничек бу дәрәҗәгә җиткерергә. Ләкин менә Илмирлар белән бергә, менә монда кызларыбыз белән бергә әле сезнең менә иҗат җимешләрегез саекмыйча һәрвакыт алга-алга менә роликларны да күреп торасыз. Сез һәрвакыт үсештә, камиллекте, ә камиллекнең чиге юк. Мин әле азактан Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын тапшырырмын. Пресс-конференция вакытында чикләделәр, әйттеләр бер өлешне генә тапшырырга дип инде, калганнарын безнең Дәүләт Советы тарафыннан да, Бөтендөнья татар конгрессының медальләре дә, хөкүмәтебез тарафыннан да бүләкләр әзер. Без аларны инде сәхнәдән аерым тапшырырбыз. Хәзер алып килгән бүләкләрегезне бәлки тапшырырсыз? Ярый, яхшы. Рәхмәт хатын. Милләтебез алдындагы шәнлегезне искә алып, туган телебезне, татар халкының рухи мирасын һәм саклау һәм үстерүгә багышланган хезмәтләрегез өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә олы рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә бу изге эшләрне дәвам итәрсез дип ышана. Рәхмәт хаты белән Зарипова Ләйсән Мөнир кызы бүләкләнә. Әйтергә кирәк. Ләйс әйтергә кирәк, Ләйсән безнең башлангыч чорыннан ук дип әйтергә була. Безнең белән бергә рәхмәт Ләйсәнгә. Әйе. Кадырова Мальвина Айдар кызы. Әйе, Мальвина, мин аңа һаман да Мәдинә дип эндәшәм. Мальвина ансамбльдә Мәдинә ул. Кабул итмим. Безнең өчен Мәдинә ул. Безнең Пермь өлкәсеннән килүче кызыбыз бик оста биючебез. Мин шатланып туя алмыйм, ул безнең коллективка килгән өчен. Рәхмәт, Мәдинә. Пермь краеның кайсы? Суксун. Суксун. Ну, әлбәттә, Мәдинә. Мәдинә. Галәүтдинова Айгөл Мансур кызы бүләкләнә. Айгөл, Айгөл безнең шулай ук читтән килгән, Архангельск өлкәсеннән, шәһәреннән килгән кызыбыз. Безнең бик матур тавышлы, безнең менә саундтрекларда шундый матур тавыш яңгырап ала аның тавышлары. Рәхмәт, Айгөл. Менә игътибар иткәнсездер, Пермь краеннан, Архангель өлкәсеннән һәм ансамбльнең составын караган вакытта безнең халкыбыз яшәгән төбәкләрдән алар менә Базарбай Бикчәнтәев Базарбай, килгән безнең татарыбыз. Менә аларны да сез аларга эш урыннары белән тәэмин итеп, аларны менә әлеге мөхиттә менә үзегез тудырган әлеге дөньяга керткәнегез өчен аерым рәхмәт. Безнең бүгенге көндә чыннан да төбәкләргә әле гаризалар менә сезне чакырып торалар. Безнең исемлек әзер. Бу әле пандемия аркасында чикләүләр бар, ләкин бу дөньялар шулай гына бармас. Минемчә, менә аерым-аерым да без берничә төркем белән сез йөрисез, тулы бер төркем белән дә. Һәм чыннан да, Руслан, син бик югары белемле белгечләрне үзеңә инде тартып бетергәнсең монда. Менә Эльмир да биредә, рәхмәт кызларыбыз да. Болар безнең. Болар безнең энҗе бөртекләре инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм Дамир Данилович, сүз сезгә. Риваять төркеме хакында сезнең фикерләрегезне ишетәсе килә һәм шулай ук сезнең бүләкләрегез бар дип. Данис Фанисович бик матур итеп әйтте бөтенесен дә. Барлык әйткән сүзләреңә килешәм. Дөрестән дә Риваять төркеме хәзерге вакытта ул безнең республикабызда, безнең милләтебездә уникаль проект. Чөнки менә әйткәннәр иде, 10 ел күпме ул, азмы ул. Ләкин егетләр, сезгә караганда, ул ел дәверендә сез кылган гамәлләр, алар гаять зур. Мин хәзер әйтәм безнең мәдәният өчен инде иң беренчедән, чөнки нинди дә булса 100 еллык концерты, Мәскәүдәге мәдәният көннәре, анда безнең максатыбыз, безнең мәдәниятне, безнең борынгы гадәтләрне күрсәтү булса, андый концерт сездән башка күз алдына да китереп булмый. Шиһабетдин Мәрҗани үз китабында әйткән иде, һәр милләтнең нигезендә өч багана бар. Ул тел, гореф-гадәтләр һәм милли кием. Һәм менә сезнең төркемегез, ул менә шул өч багананы да безнең милләтне саклауда, дөрестән дә хәзер вакытыбыз бик кыен дип әйтимме, чөнки хәзерге TikTok, Instagram, гаджетлар вакытында безнең киләчәк буыннарга, яшь үсмерләргә безнең шул гадәтләрне, безнең милләтебезнең нигезен җиткерү, ул процесс бик кыен дип саныйм. Ләкин шул ук вакытта менә сезнең уникальлегегез, сезнең төркемегезнең, сез дөрестән дә бу процесска бик зур үзегезнең өлешегезне кертәсез. Һәм шул хисаптан Мәдәният министры Аюпова Рада Хафиҗан кызы исеменнән мин сезне юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйм. Алла бирса, кайчан булса да декабрь аенда сезнең концертлар гөрләп узачак дип ышанам. Әйе, ышанам. Хәзер безнең вакытында ышанырга гына кирәк һәм барысы да яхшы булыр. Һәм форсаттан файдаланып, минем дә буш кул белән килмәдем, кечкенә генә бүләкләрне тапшырырга рөхсәт итегез. Татарстан Республикасы Мәдәният министры боерыгы нигезендә мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән Ямалов Илмир Илдус улы бүләкләнә. Рәхим итегез. Һәм шулай ук мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән бүләкләнә төркемнең җитәкчесе Гапитов Руслан Фаат улы. Рәхим итегез. Күренеп тә тормас. зур рәхмәт. Мин тагын бер кат ассызыклар идем. Дәүләт Советының да, хөкүмәтнең дә, дәүләт бүләкләре дә, Бөтендөнья татар конгрессының да, Мәдәният министрлыгының да барлык бүләкләре әлеге пресс-конференцияда тапшырылмады. Чөнки вакыт булу сәбәпле дә, форматы да башкача. Декабрь аенда менә Алла бирса 10 еллыкны без мәдәният йортларында 10 еллыкны уздырган вакытта Руслан әфәнде менә Эльмир әфәнде без әле үзебезнең бүләкләрне тапшырачакбыз. Алар әзер. Рәхмәт. Бик зур һәм журналистларның сораулары күптер инде. Хәерле көн, Татар-информ, Гөлүсә Ибраһимова. Менә коллективта 13 кеше дидегез, әйеме? Һәм сез төрле төбәкләрдән җыелгансыз дип аңлыйм. Ә менә тагын да кешеләр санын арттырырга уйламыйсызмы? Менә эзләнмисезме? Әллә инде бездә андый кешеләр юкмы сезнең дәрәҗәгә туры килерлек? Менә килеп әйтүчеләр бармы сездә эшлисем килә дип? Рәхмәт соравыгыз өчен. Әйе, чыннан да безгә килүчеләр бар. Руслан, әйт әле, ала әле мине дип. Кемдер килә, кемдер бераз эшләп карый, үзен сынап карый һәм аңлый эшли алмаячак икән. Чөнки монда музыкант булу гына, мәсәлән, җитми. Монда азрак музыканттан тыш азрак башка нәрсәне җырлый да белергә кирәк, бии дә белергә кирәк, фольклор. Аннан соң икенче мәсьәлә бар. Теләгән бөтен кешене ала алмыйм, чөнки безнең шикле. Без теге дәүләт ансамбле түгел, шуңа күрә без инде шикле артистларны ала алабыз. Менә бүгенге көндә күпме артист бар, мин алар белән барысы белән дә канәгать, Аллага шөкер. Ә киләчәктә ниндидер мөмкинлек туса, ә бәлки ниндидер дәүләт карамаганда булырбыз без, Алла бирса, шундый җай булып. Әйе. Шуңа күрә андый мөмкинлек тә булыр дип ышанып калабыз. Әйе, ну, әйтәсем килә, кызлар бит инде, мәсәлән, декретка китәләр, әйбәт. Кемдер китә, кемдер килә. Шул вакытта без яңа артист алырга мөмкинбез. Аннан соң ансамбльгә ярап бетү, әле менә, мәсәлән, буй белән дә туры килергә кирәк, мәсәлән, артистлар бит сайлап тип-тигез булырга тиеш, шулай бит. Кыяфәт, үзеңне сәхнәдә тоту, алар барысы да үзенең булырга тиеш, артист кеше булгач. Шул. Ай, сорауга җавап Мин бирдем. өстәсәм була микән? Руслан куркытып куйды инде. Буй, буй дигән әйбер миңа кагылмады, мәсәлән, Ләйсәнгә дә кагылмады. Монда күбрәк ансамбльгә кирәкле дигән сүз бар. Мәсәлән, безнең кайчандыр 12 булганбыз бит инде, димәк, 13 алдыннан. Кирәк булды Кизләүгә, ялгышмасам, Базарбайның килеп эләгүе, мәсәлән, безнең бер язмага кирәк, кирәк булды. Кеше үзебез булдырып бетерә алмыйбыз, аңлыйбыз инде. Базарбайны әкрен генә башта язмага алдык. Карыйбыз, Базарбай, ә син сәхнәгә чыгу яклымы, ниме, мәсәлән, Базарбай, мәсәлән, гомумән кире як, икенче яктан килеп керде ансамбльгә. Шуңа күрә монда карарга кирәк, ансамбльгә никадәрле кирәкле форматта. Мәсәлән, вакытында Мәдинәбез, ул инде анда Гүзәл Чулманнан эшләп килде, Пермьдагы бию коллективы. Безгә биюче буларак килеп, безгә хәтта инде ансамбльнең репертуары бар, ниндидер никадәр дәрәҗәдә. Без, мәсәлән, бер биюне дөрес биемәгәнбез. Бу фольклорга нигезләнсәң, мәсәлән, бу безне төзәтте. Мәсәлән, шундыйрак әйберләр бер-беребезне тулыландырып торабыз. Шуңа ансамбльнең теге техник яктан караганда кирәкле кирәксезгә кеше саны булсын өчен генә дип арттыруның файдасын бер дә күрмибез. Аны мәгънәле, мәгънәле булырга тиеш. Нәкъ шулай. Рәхмәт. Ничектер парлашып биюләр дә бәлки. Сез бит ияләнгән күреп картинка, картинка. Менә аны безгә әйтәләр. Сез игътибар итсәгез, бездә бездә бит костюмнар дагын ул кадәрле сәхнәдә стандартны татар костюмы дип әйтеп тә булмый. Чөнки без элементларны алганда махсус алырга тырышабыз, яки кайсыдыр регионныкы, яки кайдадыр теге менә безгә фольклорчылар килеп төртсәләр, безнең кызларның итәгенә дә, яулыгына да бер нәрсәсенә бәйләнеп булмый. Сезнеке бу татарча түгел бит дип, мәсәлән. Мөмкиннәр. Әйтеп булмый безгә. Безнең чөнки һәрберсе нигезләнгән, аны специалистлар безгә булышалар. Шул ук әйтмешли, аның арасында татар булган да, татар булмаган да бар, ләкин без аларны җыентыклардан карап җыябыз. Шуңа күрә килү килмәү дигәндә фольклор коллективта үзегез беләсез, әгәр дә ул үзешчән фольклор коллектив икән, үзегез хәтерлисездер, биш әби, бер гармунчы дигән әйбер бар иде. Ә без киресенчә күрсәтәбез. Коллектив фольклор дигәнне ул чикләргә ярамый өлкән генә буын дип. Анда яшьләр булырга тиеш. Яшьләр кызыксына, яшьләрне үзебезнең үрнәктә чакырабыз, тартабыз булдырган кадәр. Рәхмәт. Әйе, Зилә. Зилә. Так, сейчас. Зилә Тәрҗеманова, Ялкын. Менә сезнең шулай күп регионнардан Коллективыгызда бар. Астраханья, мәсәлән, каян алар сезнең турында белде? Ничек сез шулай күп регионнардан җыйдыгыз, каян алып бетердегез ул артистларны? Әйе. Артистларны. Ул менә бер аның рецепт дип әйтик инде, рецепты гына юк. Ул менә әйтергә кирәк. Менә бу безнең яшәү рәвеше. Мәсәлән, минем шәхсән яшәү рәвешем. Көндә уйлыйсың, менә бүген нәрсә эшлим, бүген нәрсәне шомартам, яхшыртам, аны сөйләп бетерерлек түгел. Әлбәттә, артистлар кемдер без эшләү рәвешендә танышабыз. Бер площадкаларда чыгыш ясыйбыз, мәйданчыкларда. Яки кемдер сөйли безгә алар турында, шалтыраталар, мәсәлән, я мин үзем шалтыратам, җыямын, очрашабыз. Төрлечә була. Бер рәвешчә генә әйтеп булмый. Мәдинә белән шулай ук, тагын шулай ук булыр инде. Башка коллективта таныштык, ул әйтте, минем Казанга күчәсем килә, шулай шулай. Без әйттек инде, Казанга күчсәң, безгә эндәш, без сиңа никадәр дәрәҗәдә ярдәм итәрбез дигән әйбер. Инде менә ничә, 5 елга китте микән инде ул. Шуның кебек Астраханьга, мәсәлән, бардык, күрдек коллектив. Яшь балалар мәктәптә укыйлар, безне күрделәр. Мондый коллектив буламыни, безнең сезгә киләсе килә. Казанга килсәгез, без сезне карыйбыз кандидат буларак. Әле күптән түгел генә Удмуртиядә чыгыш ясадык. Анда интернет форматта инде. Конгресс җибәргәч. Конгресс җибәрдек, конгресс. Анда балалар шундый шук, шундый талантлы, искитмәле әйтәм. Менә болар үскәч безнең коллективка менә дигән егетләр, кызлар. Кайбер дәрәҗәдә әзер специалистлар дип әйтсәк тә була, чөнки анда тырышалар. Менә ул бит бер-береңнән күреп өйрәнәсең. Менә Данис әфәнде дөрес әйтте, без регионнарга чыккач, без гади дәүләт ансамбльләреннән нәрсә белән аерылып торабыз, бәлки без артист буларак кына түгел, без тамашачы белән әлбәттә эшләүдән тыш элемтә бар. Без хәтта әбиләрдән алып шулай Сабантуй бетте, кайтып китә алмый әбиләр. Без алып баян әзрәк уйнап аларга җырлыйбыз. Алар нинди такмак бирә, карыйсың тикшереп, бу аларның регионына хас булган бер материал. Без аны эләктерәбез. Материаллар шуннан җыела, мәсәлән, үзара элемтә белән. Һәм юкка гына төрле төбәкләрдән менә шушы белгечләрне, артистларны җыю составка. Һәрбер җирлекнең татарның үзенең үзенчәлеге бар. Пермь татарларының, Әстерхан татарларының, Себер татарларының, гомумән менә Идел буенда мин әгәр дә, мәсәлән, шул ук Чувашиядәге татарларның, Самара өлкәсендәге, мәсәлән, Ярмәкне генә алыйк. Пермь менә Гүзәл Чулманнан безнең кызыбыз, без аны менә быел әлеге ансамбленә китердек. Менә әлеге, әлбәттә, без ул барысы да безнең халык, бердәм татар милләте ул. Бүленмәс бердәм татар милләте. Ул җирлекләргә генә бәйле. Себер татарлары да, Пермь татарлары да, Астраханьнан татарлары да алар аерым милләт түгел, алар татар милләте. Менә этник төркемнәр дигән вакытта Себердә яшәүче, Пермьдә яшәүче, Әстерханда яшәүче халкыбыз татарларының, менә Самар татарларының һәм башка төбәкләрнең дә, Ерак Көнчыгыштан да алып була, аларның менә сөйләм үзенчәлеге, шулай ук милли киемнәрдә, фольклорда, менә алар барысы да менә шушы, шуның белән бер бай да, безнең мирасыбыз шуның белән бай халкыбызның. Менә әлеге төсмерләрне үзләренең коллективта кулланыр өчен, киресенчә, мин уйлыйм, Руслан менә шулай чүпләп ала да төрле төбәкләрдән. Чөнки этно төркем бит. Ул аннары файда гына, безгә булыша гына, мәсәлән, шул ук әйткәнегезчә чыкканда, без инде ул төбәкнең үзенә хас булган ниндидер йоласын белеп киләбез. Менә мин шуңа рәхмәтле, алар халкыбызны бүлгәләүдә түгел, ә бер бөтен татар милләте икәнлеген шуның белән күрсәтәләр. Рәхмәт, Рифат. Рифат Каюмов, Татар-информ. Менә татар милли ансамбльләрендә Руслан Габитовның кебек киемне күреп ияләнмәгән, ләкин шул вакытта башкорт җырчыларында, башкорт эстрадасында шундый киемнәрне күптәннән күреп ияләнгән иде. Менә киемегез башкортныкымы, татарныкымы дигән низаг китереп чыгармасмы ул? Сезнең кием татарныкымы? Әйтегез. Рәхмәт сораугызга, бу көтелгән күп дәрәҗәдә сорау. Бәлки сорауны өстәбрәк әйтсәм ярыйдыр. Мәсәлән, башкорт кына түгел, теге казахларда, кыргызларда, теге кайбер коллективларда бар дип әйтәләр безгә. Менә игътибар итсәгез, безнең бит риваять этно төркеме, ә тулысынча атылган төрки татар. Төрки татар. Никадәр без борынгырак карыйбыз, шул кадәр безнең төрки халыклар белән уртаклык тамыр бер. Шуңа күрә бу яктан караганда, әлбәттә, безнең киемнәр охшый бер-беребезгә. Менә алыйк шул ук башкорт, татар, шул ук казах, әйе, кыргыз киемнәре. Безнең бөтенебезнеке дә бер төрле, бер форматта, якынча киемнәр. Әлбәттә, менә бу элементларны без юктан гына алып эшләмәдек. Дизайнер белән без безнең дәүләт музеена бардык. Китапларны карадык, элементларны моннан, моннан, моннан чүпләдек элементларны. Анда кызлар, мәсәлән, хәситә дә булырга мөмкин. Читек тә безнең Болгар чорыннан калган. Менә шул элементларны җыйдык, ә нәрсә килеп чыккан, инде тамашачы үзе карый. Әлбәттә, бу мин әйтмәсем, безнең борынгы традиция киеме дип. Традиция, традицион кием түгел, бу элементлар, борынгы элементлар. Әлбәттә, бу шул элекке чорны чагылдыра гына. Әйе. Ә менә әйтик, менә мәсәлән, Илмир кигән кием, бу безнең традицион кием. Менә о, татар дип әйтергә була. Әйе. Ә безнең музыкада безнең кием белән тәңгәл килергә тиеш. Әлбәттә, безнең борынгы музыканы шушы кием белән уйнасак, туры килми. Әлбәттә. Шуңа күрә без инде шундый киемнәрне булдырырга уйладык. Әлбәттә, тере состав өчен. Тере состав өчен. Безнең әле гомумән состав өчен мехлы киемнәр дә бар. Әйе, ансы да бар. Шуңа күрә ул сораулар булсын, һәрвакыт булырга тиеш менә калса. Кеше өйрәнсен, белсен тарихын. Рәхмәт. Һәм безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә инде. Әйе, Маргина сау. Динара Әхмәтова, Шәһри Казан. Балалар өчен сезнең ансамбль юкмы? Бәлки кечкенәдән үк тәрбияләргә кирәк. Балалар өчен программалымы, әллә балалар белән эшли торган? Балалар белән эшли торган. Бик сорау урынлы, әлбәттә. Ләкин менә безнең инде зурлар, профессиональ коллективы. Мин шулар белән эшлимен. Ә балалар белән эшләргә минем ничек әйтергә мөмкинчелек юк. Безнең балалар үзебезнең балалар инде. Аерым аерым эшлибез. Мәсәлән, Ләйсән бит инде шулай ук укытучы буларак аерым башка балалар белән шушы ук белемне тап. Ләйсән эшли. Бәлки киләчәктә нәрсәләр булыр да, менә шундый студия шикеллерәк. Мәсәлән, безнең Гөлфия балалар бакчасында җитәкче булып эшли. Ул да ул юнәлешне алып бара. Әйтергә кирәк, ансамбльдә булган кайбер репертуарны Гөлфия үзенең коллективында куллана. Ләкин шунысын әйтер идем, менә әлеге мирасны пропагандалау дигән вакытта бу риваять төркемен һәрбер балалар бакчасына, мәктәпләргә без менә хәзер Дамир Данилович белән ул турыда сөйләштек, җәлеп итеп, әлеге безнең мирасыбызны балаларга күрсәтергә була. Теләсә нинди чараны риваять төркеме белән уздырып була. Балалар бакчасында да, мәктәптә дә алар йөреп торалар. Аларның чын дөресен әйткәндә кайтып та кергәннәре юк. Алар бүгенге көндә менә бигрәк тә без татар балалар бакчасына хәзер аерым мөрәҗәгатьләр ясыйбыз, төбәкләр белән бер рәттән. Без бит теге 200-500 мең кешелек заллар турында гына сүз бармый. Хәтта менә төбәкләргә җибәргән вакытта да без 50 кешелек, 30-40 кешелек коллективлар белән дә балалар бакчасына да рәхәтләнеп җибәрерлек программалар бар бүгенге көндә. Һәм алар кызыксыналар. Ул чынлыкта да менә балаларның менә Руслан әфәнденең киемен тотып карап, күреп, видеога төшереп, курай. Менә мин бик рәхмәтле Ләйсәнгә. Менә әлеге дидактик материал бүгенге көндә чынлыкта да музыка уен кораллары дигән вакытта дидактик материаллар бик аз. Гармун һәм баян буенча чыгардык, курай буенча безнең менә бер белгечебез генә. Ә менә әлеге без Дамир Данилович белән хәзер уйлап бетербез, кайсы дәүләт программасына кертү мөмкинчелеге, без дә үзебезнең тарафтан бик кызыксыналар бүгенге көндә. Музыка уен көллиятләрдә генә түгел, мәктәпләрдә генә түгел, ә гадәти безгә менә бүгенге көндә бу дидактик материалларны әлеге оешмаларда кулланып була. Данис әфәнде, рөхсәт итсәгез, сезнең сүзгә безнең 5нче юнәлешне, аны инде без 2-3 ел элек төшереп калдык, хәзер бигрәк тә пандемия барышында безнең мәгариф хаты белән балалар бакчасында, шулай ук мәктәпләрдә һәм белем бирү учреждениеләрендә интерактив балалар өчен ясалган 40 минутлык программалар бар иде. Без аны хәзерге вакытта төшереп калдырдык, әлбәттә. Без аны үзебездә теге бушлат булмасын өчен шул шуңа ошаган программаны махсус туристлар өчен эшли башладык, әлбәттә. Интерактив, чөнки килгән кунаклар алар шулай ук кызыксыналар халык белән, милләт белән, татар халкы ничек болай буламыни, болындай әйбер булганмы икән? Без аларга инструмент турында да сөйлибез. Шундый ук программалар махсус балалар өчен эшләнелгән бар иде. Үзегез беләсез, мәктәпләргә хәзер керергә ярамый, шуңа күрә без аны туктаттык. Алла бирсә, дөньялар матурайгач, без янәдән мәктәпләргә тотынабыз. Ул безнең шулай ук программада тора. Үз безнең өстә ул. Без аны эшләргә тиеш. Әйтергә кирәк, милли мәгариф буенча эшләгән мәктәпләр, алар махсус шалтыраталар, үзләре чыгалар, чакыралар безне. Шул ук менә кисешәбез без конференцияләрдә Яшел Үзәндә, ялгышмасам, мин мәктәпнең исеме Галимҗан Ибраһим исемендәме? Әйе, әйе. Яшел Үзәндә. Алар менә чакырталар махсус, безгә сез кирәк дип. Шуңа күрә, дуслар, яшик, сез дә безне чагылдыргалап торыгыз, без дә сезнең чараларга килергә тырышабыз. Рәхмәт барыгызга да, сезне котлыйм. Тагын бер тапкыр. Рәхмәт барыгызга да. Әйдәгез, кулдан килгәнчә яктыртыйк максималь рәвештә. Риваять этно төркеме, нинди социаль челтәр бар? Сезнең кулда ул, журналистлар, мөмкинчелекләрегез зур. Чынлыкта да, Татмедиа кысаларында да, аннан да тыш, һәрвакыт менә әлеге төркемне яктыртып, күрсәтеп, ассызыклап басым ясыйк. Менә шул. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур.